Югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче кадерле әнкәебез, нәнәебез, картаебыз, Тутыя Арабертдин кызы Фатхетдинова үзенең күркәм юбилеен 80 яшен билгели дип башана чираттагы җылы җитәлекле котлау хатыбыз. Кадерле кешебез, бердән беребез, сине ихлас күңелдән шушы тантаналы көнең белән котлап, тазалыкның имәннәрдәй ныкласын, гомернең кояш кебек яктысын, озынын, бәхетләрнең көтмәгәндә килә торганын, иң зурысын телибез. Син безнең өчен иң якын, газизләрдән газиз, сөекле һәм сөйкемле кешебез. Тормышыбызда безгә яктымаяк булып балкып, юл күрсәтеп, безне хәстәрләп, яратып, безнең өчен җан атып яшәгән кешебез булу белән без шиксез бәхетле. Олы йөрәкле, киң күңелле, сабыр җанлы, түземле, тырыш, бердән бер әнкәебез, нәнәебез, картаебыз, син безнең. Безнең сөеклебез ерак Донбасс шәһәрендә туып, арытаба ямьле табигатьле Илеш районының Җәйләү авылында үсеп, яшьлегенең сылу чагында Торачы авылына килен булып төшкән. Кадерле әткәебез Әхәметдин Әгләетдин улы белән гаилә корып, безгә ике кызларны, бер улларны гомер бирәләр. Матур гына яшәп ятканда әткәебез бик яшьли гүриясе була. Әнкәебез бер үзе, берсеннән берсе бәләкәй 3 бала белән торып кала. Әнкәебез сынган канатлары белән кеше арасында кимхур итмичә, барыбызны да яратып, сөеп, барлык эш серләренә өйрәтеп үстерде. Язмыш безне 1974 елны Үзбекистанның Пахтакор шәһәренә алып килде. Анда әнкәебез бетончиклар бригадиры булып эшләп, фатирлы булдык, бик әйбәт яшәдек. Арытаба тормыш безне Дүртөйле районына, аннары Илеш районына алып кайтты. Югары Яркәйдә төпләндек. Барыбыз да башлы күзле булгач, әнкәебез Рәфис абый белән кавышып, 30 елдан артык күпләргә үрнәк булып гомер кичерделәр. Кызганычка каршы, узган елның декабрь аенда Рәфис абый вафат булды. Әнкәебез аны бүген дә бик нык юксынып, сагынып яши. Бүгенге көндә барыбыз да үз дөньяларыбызны корып, балалар үстереп, әнкәебезнең йөзенә кызылы китермичә матур итеп яшәп атабыз. Кайчан гына әнкәй янына килсәк тә ачык йөз, ихлас күңел белән каршы алып, пешергән тәмле сыйлары белән сыйлап озатып кала. Олы йөрәкле, изге күңелле булганлыктан әнкәебез күршеләре белән дә бик дус, тату яши. Карап торган кешебез, таянычыбыз һәм терәгебез син, безнең әнкәебез. Алдагы көннәрдә дә исәнлек, саулык белән безне һәрчак шулай сагынып, җылы карашларың, тәмле ашларың, ихлас елмаюларың белән тагын бик күп еллар көтеп торсаң иде. Без дә сине шатландырып, сөендереп кенә яшәтергә тырышырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, барысы өчен дә. Олы юбилеең котлы булсын. 80 яшь ул кеше гомеренең яулап алган ныклы баскычы, 3 балаңның тирән тамырлары, алтын күзләренең ачкычы. 80 яшь ул матур чак, 100-гә дә җит, әнкәй бәгыребез. Яшәү серен белгән кешеләргә ул да аздыр, әле кадерлебез. Без килербез, әнкәй, кошлар булып, сайрап кына синең яныңа. Без сөенәбез, әнкәй, без бәхетле. Бу дөньяда синең барыңа. Син булганда безгә яшәү ямле, игътибарың безгә көч бирә. Бәхетле көннәрне озынайтып, яшик әле шулай гел бергә. Сине яратып, кызларың Зилара, Зилә, улың Дамир, барлык кияүләрең, киленнәрең, оныкларың һәм оныкачларың. Хөрмәтле Тутыя Арабертдин кызы, 80 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Балалар, оныкачлар куанычында каршы алырга язсын киләсе елларны да. Исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, имин көннәр теләп, сезгә җыр моңнарыбызны тапшырырга ашыгабыз.
рәхмәт барысы ішінде мың яшә әнкәем мың яшә җиле давалы тимәде тормышта булганга син һаман янәшә мың рәхмәт барысы ішінде мың яшә әнкәем мың яшә Үстердең наз белән өйрәттең гел уңай сыйфатка ынтылмай биргән һәр киңәшең кем булып айларда торсак та җиле давалы тимәде тормышта булганга син һаман янәшә мың рәхмәт барысы ішінде мың яшә әнкәем мың яшә Мың рәхмәт барысы ішінде мың яшә әнкәем мың яшә җиле давалы тимәде тормышта